Исәнмесез, хөрмәтле каләмдәшләр. Бүген драма жанрлары турында сөйләшүне дәвам итәбез. Менә шушы әдәби төрне, драма төренә исем биргән драма жанрын иң беренче булып карап китәрбез. Әйе, безнең драматургиядә иң төп жанрларның берсе ул гомер әдәбиятта иң төп жанрларның берсе драма жанры. Чөнки ул безнең сәхнәне тотучы бүгенге көндә, ул инде Татарстан әдәбиятында да, шулай ук Рәсәй күләмендә дә, дөньяда да ул драма жанры. Аның тарихы бик кызык. Чөнки борынгы Грециядә беренче мәртәбә драма төре формалашып килгән вакытта нигездә трагедия һәм комедия жанрлары популяр була. Анда инде шушы я битлек киеп, яки башка төрле рәвештә төрле йола җырлары башкарып, трагик сюжетлар башкарылган, шуңа комик җырлар, күңелле җырлар белән, хорлар белән башкарыла торган комедия типындагы сәнгать шулай ук формалаша башлаган. Ә инде драма, менә шушы уртасында торганрак, комедия белән драма, трагедияның уртасында торганрак драма жанры, әле ул бик башлангыч хәлендә генә була. Урта гасырларда, хәтта менә 18нче йөзләрдә генә драма жанры ныклап формалашып җитә. Һәм аның формалашуында әлбәттә Шекспирның иҗаты бик көчле тәэсир итә. Шушы Шекспир борынгы үткәндәге драматургия мирасы белән, традицияләре белән хәзерге заман дип әйтик инде, менә 19нчы йөздән башланган хәзерге без белгән драма төренең әсәрләренең уртасында тора. Ягъни менә шушы революция дип әйтик инде драматургиядә Шекспир тарафыннан ясала. Менә без бүгенге жанрларны шушы Шекспирдан соң килүче форматтара карыйбыз. Димәк, трагедиядан үсеп чыккан дигән фикер бар драманы. Драма инде ул безнең кискен конфликтта корылган, психологик нигезгә корылган, бик көчле накалда баручы, шул вакытта аның фаҗигасы, аның драмасы хәрите булмаслык дәрәҗәдә түгел, хәрите була торган рәвештә куела торган драма әсәре. Аның билгеләмәсе булайрак, үтә дә җитди, кискен сюжетка корылган, хәтта аянычлы вакыйгаларга багышланган, әмма фаҗига белән тәмамланмаган драматик әсәр. Фаҗига белән тәмамланмаган. Фаҗига белән тәмамланса ул трагедия булыр иде. Драма да тәмамлаган. Әлбәттә, драма да үлем белән тәмамланган моментлар да була, ләкин ул бердән-бер чара булмый, башка төрле юлларда булган килеш хәлдә үлем була икән, бу трагедияга керми. Бу драмага керми. Шуңа күрә бу драмага керә. Һәм бу драма була. Чөнки үлем әле ул фаҗига дигән сүз түгел бу очракта. Монда төп геройның язмышы турында бара. Әгәр дә үлем төп геройның башка бер дә чарасы калмаган очракта котылгысыз һәлакәт икән, монда инде трагедия була. Драмада ул хәрите була торган конфликт сурәтләнә. Менә шуңа күрә трагедиядан башланып киткән ул драма кайчандыр үзенең башлангычын алган. Ләкин менә шушы конфликтны йомшартып, бүгенге тормыш көнкүреш хәлләренә, социаль вакыйгаларга, иҗтимагый вакыйгаларга бәйләп, заман проблемаларын хәл иткән вакытта менә шундый драматик хәлне сурәтләп тә фаҗигасыз рәвештә хәл итеп булган әсәр булып чыга. Хәл итә торган әсәр булып чыга. Драма әсәре шулай ук комедия белән дә бәйләнгән. Мәсәлән, Томашевский дигән галимебез аны гомумән комедиядан чыккан дип бара. Башлангычы драманың комедиядан. Әлбәттә, драмада комизм да бар. Чөнки драмадагы авыр ситуация, авыр конфликт, драматизмны җиңеләйтергә кирәк. Укучыны 2 сәгать буе, 3 сәгать буе драмада драматик хәләттә тотып булмый. Шуның өчен паузалар кирәк, комик детальләр, комик образлар, комик күренешләр кирәк була. Димәк, комедия элементлары да бар драмада. Трагедия элементлары да бар, комедия элементлары да бар. Димәк, ниндидер бер симбиоз килеп чыга. Бу очракта драма әсәре ул шактый бай булып чыга. Бу очракта сюжеттан бигрәк драма әсәрендә геройның характеры, аның ички хасиятләре, сыйфатлары, аның
ішкі dünyасы, кişirişleri olğu planga çığa. Süjet mühim түгел. Süjet mühim elbette. O bütün ideyani alıp barışı material. Lakin mene anda okuşunu titrendire turgan, okuşunu uylandıra turgan tüp faktör bulup personaj tura, tüp geroy tura. Tüp geroyunun işki karakteri, işki uylanulары, sıfatları, emosional halati bu şarakta mühimrek. Çünkü dramaturgi kişini 2 saat içinde ya jılatırga tiyiş, ya küldürüge tiyiş. Ya nindidir bir turmuş ağırlığından çıgatırgan yol küsetirge tiyiş. Ya keyinde şuşu ağırlıkını alıp kirip üzünden yol izletirge tiyiş. Mine şuna göre onun üzünçelikleri var drama eserinin aytımça ol bir katlaulu, birneçe yönelişlerini birleştirgen janr bulup çığa indi drama janrı. Hem şuna göre onun formaları da bir türlü. Aytık mine dramanın janr formaları bir köp dip ayttık indi. Psikologik drama. Kişidagi psikologizmlik, işkagi psikologik halattin, onun şuşu kıyınlık olunda turgan şarasızlığın, şuşu kıyınlıkны, ağırlıkны жеңүү tilegen bu kişiye eriştirge gerek. Bu şarakta endi mine şu psikologik momentni берүү бик kişili. Psikologik dramalar bizning 20-chi asır başında buldu. Mesela şu Fatih Emirxan'ın Tigizsizler piyasası, mine bizning Oyaz Abigilajev'nin piyasaları bik dramatizm, psikologizm bilen beyli. Yani kişi karakterindagi işki halat, işki drama. Nechek bora, şul turda. Aytım mine melodrama. Melodrama bu kızgaныч сюжеттерге kurulgan bola. Anın bir özünçeligi şunday melodramanın. Andagi oңай герой bilen tiskari герой bik kiskin ayrıla. Orta геройлар yok. Яки oңай герой hem tiskari герой. Mine şu ikisi arasında bargan kürəşte okuşunun көңүлүнө тие турган, көңүлүн titrendire turgan, onu жылатта turgan görünüşler barlıkka kile. Yani bik kiskin bölünüş görüyorlar orasında. O yasalmara elbette kimdir aytırgan ki bu sosyalizm elementleri yok. Elekten gelgen tradisiya ol, melodrama ol şuşu ok geroy, qara geroy, aybet geroy, noşar geroy bilen birge bara hem kişini uylandıra, kişini luqunlandıra. Eşek aytık mine absurd draması mine var. Soňa wagtda şulay kişeyip gitti. Absurd drama. Bu şarakta endi logizmga negizlengen aýberler endi bu logika bulmagan görünüşler olma. Logikası yok. Qararga kızık. Qarao üçün kızık. Ягни özüne göre bir neyi var? Motor yağı var. Qoşagında okuşuğa, tomaşaşığa oňlaşylmagan aýber nıgıra gışy. Logikası bulmagan aýber nıgıra gışy. Şoňa göre tomaşaşy oňa ýeri, ne şunday dramalarda var. Hem o kütülmegen şey, novelistik bütün bilen, bütünle kütülmegen finallar bilen tamamlanır. Hem okuşunu kanagatlandırır. Şolay kızık simvolik dramalar var, romantik dramalar var, legendar dramalar var, heroik drama var. Olar indi oňaşyla. Sürrealistik dramalar var. Şolay gotalı sürrealistik drama indi oňaşyla. Bul bizning dünya teması tügel. Şolay kızık, soňa wagtda mifologik, mena sürrealistik fantasylar olar dramaturgiyaga ötüp kirdi. Hem okuşlaryň şolay mawuktyra, okuşlarda kızık bir dünya tudyra. Çünkü indi häzir gadati обыватель üçün, gadati kişi üçün bolgan piyessalar ýoluktyra başlaganda olaryny goraw şolay bik ýary. Mena ýöňe bir düşünçe kilip çykdy soňky wagtda üsmirler dramasy. Подростковый drama. Çünkü bu aktual, çünkü yaşlarının üz dünyalary, üz görünmleri, üz hisleri, kişirişleri, üz mehabetleri. Mene şoňa göre olarga aýrym bir pozisiýa bereler. Şuşunday üsmirler dramasy diýip bik aktual drama çünkü onu meselen men ülken kişi olarak aňlay almaýym goşagynda indi miňe de kızık garap oturam men onu. Aytyk mene häzirki zaman dramasy diýen düşünçe bar. Ягни у современная драма. Bu drama negizde bora iki pozisiyada bora, iki türlü anın aspekti var. Ol birincisi sosyal drama, häzirki zaman dramasy, sosyalny drama. İkincisi psikologizm.
психологик драма. Ягъни менә шушы икесен берләштерсәң, безнең төп типик бүгенге көн драмасы барлыкка килә. Менә шундый әйберләр, әйтергә була, менә кызык кына әйберләр, монодрама бар. Монодрама инде бер герой чыга, бер персонаж чыга да 2 сәгать буе шушы бер кеше алып бара бөтен ситуацияны. Шулай кызык, ләкин аны күп карап булмый, берне генә карыйсың, әйтик 1 елга. Кызык. Татарда шулай ук, татар әдәбиятында ул драмалар булды, бик кызык булды. Менә шулай итеп драма жанрының кайбер үзенчәлекләрен, кайбер жанр формаларын карап киттек. Сез дә әгәр инде шушы иҗат эшенә керәсез икән, менә шушы кайбер жанр формаларына игътибар итегез. Һәм бигрәк тә менә психологизм, характер һәм шулай ук тел ягына игътибар итегез, чөнки һәр персонажның үз теле бар, үз стиле бар. Bütün personajlar da bir türlü yaşıga тиеш түгел. Драма әсәрендә һәр персонажның үз теле бар. Менә шуңа да игътибар итегез.